расшитой вручную телесной ткани. Кино дагына ул шулай матур. Модель бизнеса чынлыкта исә зур хезмәт. Шуңа да карамастан ул вакытта әле икенче курс студенты Изольда өчен республика модельләр йортына эләгү могҗизага тиң була. В магазинах достаточно сложно было купить что-то интересное. Кибетләрдә кием аз иде, ә модельләр шундый матур киенә. Шуңа кызыктым. Кай вакыт костюмнарны үзебезгә дә алырга рөхсәт итәләр иде. Йор канат стилендәге менә шушындый җиңнәр, клёш итәкләр 70-нче еллар ахыры модасы шундый. Ул вакытта әле подиум дип тә аталмаган менә шушындый агач идәннәрдә манекенче кызлар чыгыш ясый. Аларны шулай дип атыйлар. Төп игътибар бездә түгел, ә киемдә иде, ди элекеге манекенче кыз. Ул вакытта Казандагы фабрика җитәкчеләренә тегү өчен эскизлар кирәк булган. Мода күрсәтү дә әле показ дип аталмый, киңәшмә һәм семинар дип йөрткәннәр. Менә шушылай җитди рәвештә үтә торган чарага гади халыкта җиңел сәнәгать предприятиеләре вәкилләре дә җыела. Ә махсус сәнәгать советы исә кием дизайнын раслый. Кайсысындыр инкар итә, кайсысы өчендер тавыш бирә. Ткани добротные, скромненько, со вкусом. Платьев, наверное, я запомнила первый такой. Иң истә калган күлмәкләрнең берсе менә шушы туй күлмәге. Ул шигүле бик матур иде. Шын сәнгать әсәре. Легким движением руки брюки превращаются. Брюки превращаются. Көлгән чакларда, арып егылган чакларда булды, ди Казанның беренче манекенчесе. Миңа калса, бик яхшы. Юк, мне мынан әзәйтергә кирәк. Манекенче булу җиңелләрдән түгел, кай вакытта кызлар махсус цехларда менә шушындай өстәлләрдә 3-4 сәгать басып торалар. Аларның үлчәүләрен алалар, күлмәкләре буйсынга туры киләме, юкмы икәнен тикшерәләр. Көннәрдән бер көнне манекенче түзми, аңын югалта. Процесс этой примерки затянулся. Озакка киткән күрәсең, берне генә түгел, берничә костюм киеп карадык. Без бит әле студентлар идек, укудан соң килгәнгә күрә ара идек. Эш хакы да зур булмый манекенче кызларның 80-нче еллар башында уртача стипендия 40 сум булса, айлык хезмәт хакы да шуның тирәсе. Әмма университетта белем алучы кызлар өчен анысы да җитәрлек. Икенче мәсьәлә уку йортында модель булып йөргәнне сөйләмәскә тырышканнар. В институте не очень хорошо смотрели на эту тему, это как-то считалось очень несерьезным занятием. Шуңа карамастан мода һәм гүзәллеккә тугры булып каласыңнан хореограф Казанда оешкан Лик мода театрының сәнгать җитәкчесе булып та эшли. Бүген Мисс Татарстан иҗтимагый оешмасы җитәкчесе. Гүзәллек һәр вакыт җиңә ди. Айгөл Бәдретдинова, Андрей Сантальцев, Рәмзил Гарипов, Игорь Романов, Яңа гасыр каналы.